19-20 август күннәрендә Сабаның Оргама картодромында Rotax Max 2023 сериясы буенча Россия Автомобиль Федерациясы кубогына ярышлар булып узды. Ярышларда катнашучыларны иң элек җыр белән тәбрикләделәр. Тантаналы өлештә Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов районга килгән спортчыларга сәламнәрен җиткерде. Әлеге ярышларда Россиянең һәм Татарстан Республикасының 37 шәһәреннән барысы 113 спортчы катнашты. Башка ярышлардан айырмалы буларак спортчылар микро, мини, юниор карт машиналарында узышты. Россиядә соңгы елларда карт машиналарында ярышу киң майдан ала бара. Машиналарның яңа төрләре сафка баса. Шунысы бәхәссез, нинди генә машина булса да, пилот старттан финишка исән-имин җәрәхәтләнүләрсез килеп җитсен. Ярышларның төп максаты әнә шундый. 5нче этап ярышлары 2 көн дәвам итте. Икенче көнне ябылу тантанасын спортчылар түземсезлек белән көттеләр. Ерак Барнаулдан, Томскидан, Казаннан, Санкт-Петербургтан, Мәскәүдән килгән спортчыларга дипломнар һәм кубоклар тапшырылды. Алар барысы бергә истәлеккә фотога төштеләр. Мы все хотим, чтобы они вас выросли настоящими крепкими гражданами, девочками и мальчиками. Я всех благодарю за участие в нашу судейскую команду, которая работала для вас. Делали все, чтобы вам понравились эти гонки, техническую комиссию, секретариат. Я хочу от вашего имени поблагодарить людей, которые на картодроме, всю команду, твою команду, которые все делали для того, чтобы нам было здесь приятно и комфортно. Огромное всем спасибо. Хочу всем пожелать хорошей дороги домой. Спортчылар соңыннан Саба, без сиңа 2нче елга тагын киләбез дип юлга кузгалдылар.